Габделхай Сабитов. Өч күңел. Сирай бабай иртә таңнан урамда каңгырып йөри. Ул сары тунын киң билбау белән буган, бүрек колакчыннарын бәйләп, тун якасын күтәргән. Яка өстеннән Мөслимә әбинең күк шәлен ураган. Борыны да күренми. Тик шал сакал гына тырпайып, яка очлары арасыннан чыгып тора. Гәүдә алгарак сөрлеккән. Аяклар гәүдәне куып җитәргә теләгәндәй, вак-вак юргалап атлыйлар. Әйтерсең күзгә күренмәгән ниндидер көчле кул бабайны ихтыярсызлап, ак сакалыннан тартып алга илтә. Колхоз фермасына баручы яшь җилкенчәк аңа сәлам биреп китә. Атлылар атларын читкә борып, үзләре юл саба. Өлкәнрәкләр хәл белешергә туктый. Исәнлек саулыкмы, Сиражетдин агай? Бик иртә кузгалгансың. Шөкер, Шәрәфетдин. Менә бераз сөякләрне языйм дип чыктым әле. Үзең кая юл тоттың? Трактор чанасына тирес төяргә әйткәннәр иде. Ярый бар. Тоткарланып торма. Ни, пушта кызы күзеңә шалынмагандыр бит. Сирай бабай очраган һәр кешегә бөрек сорауны бирә. Күренмәде шул, Сиражетдин бабай. Иртәрәк шул әле, кайтып җитмәгәндер диләр аңа. Интегеп йөрмә, өеңдә генә утыр. Булса, үзе китерер. Шулай гына әйтим әле. Ләкин ул кайтмый. Кайтса да, капка төбеннән кире борыла. Йорт сайын туктала, кешеләрдән сорый, хат ташучыны эзләп таба. Исәнме, кызым Илгизә? Безнең малайдан хат хәбәр юктыр бит, ди Сирай бабай. Илгизә гаепле кеше кебек башын ия. Юк шул, бабакай. Бүген хатлар бик аз. Бәлки иртәгә? Булса, үзем илтермен. Алай икән. Әллә нишләп язмый башлады бу арада. Илгизә дәшми. Сирай бабайның бу арада дигәненә быел 3 ел тулды. 3 ел буе ачы бураннарда, шатнама суыкларда, язын-көзен тубыктан пычрак йөреп, һәр көн авылның югары очына кадәр бара ул. Баштарак Илгизә үзе дә зарыгып, әптрәйдән хат көтте. Армиядә вакытта язгалап торды. Алтайдан бер хаты килгән иде. Эш бик авыр, җитмәсә суыгы теңкәгә тия, акчасы да әллә ни төшми, озак калмам ахры. Җылырак җиргә күчәргә исәп, күчкәч хәбәр җибәрмен дип язган иде. Хатының азагында кавышу көннәрен көт, сандугачым. Башкаларга күз салма дип тә куйган. Көтте Илгизә. Сагынып, моңаеп көтте. Язгы иртәләрдә күн сумкасын асып, кыр юлына чыкса, тургайлар җырын ишетсә, каршысына әптрәй кайтып килер төсле тоела иде. Зәңгәр һаваларга караса да, канат кагып сайраган ялгыз сыерчыкны күрсә дә, шымырт агачлары чәчәк атса да, һаман әптрәй исенә төшә иде. Айлы төннәрдә җидегән йолдызга карап, ялгызы таңнар аттырганы булды. Аның белән бергә йөргән каенлыкта Зыйфа каеннарны кошчы бүксеп илаганы булды. Армиядән җибәргән рәсеме әле дә альбомында. Тик ул хәзер башка бер рәсем астына кыстырып куелган. Әптрәйнең андый рәсеме Сирай бабайларда да бар. Анысы хәзер дә түр стеналарында, пыялалы рам эчендә. Мөслимә әби шул рәсемгә карап, картының кайтканын көтә. Ул бүген әйбәт төш күргән. Ләкин Сирай бабай буш кул белән кайтып керә. Ул шишенгәндә, Мөслимә әби нәрсәдер өмет иткәндәй сүзсез генә карап тора. Итеген салып, мич башына ташлагач, әкрен генә сорап куя. Юкмы ни? Юк.
Сирай бабай, бөгәрләнеп йоқлаган соры мәшене чак кына этәреп, мич янындагы караватка карчыгы урынына менеп ята. Мөслимә әби тирән сулап куя да иртәнге эшләрен караштыра башлый. Кигән сыртлы кәҗә бәтие мичтән чыкмас өчен мәш килә. Кисәү агачы белән тәпиеннән тарткач, ачуланып кычкыра. Мичкә кергәнмени, мошенник, ди Сирай бабай, юрган астыннан башын чыгарып. Кундыр сыртына чырагачың белән. Үзе чыннан да кундырмагай дигән кебек шунда ук өстәп куя. Бик каты сукма, сабый бит, нәрсә белә ул, җылыга елышкандыр. Габделхай Сабитов. Өч күңел. Күңелле шартлап мичтә кайын утыны яна. Мөслимә әби каз ите турап шулпалы бәрәңгә куя. Өйгә тәмле аш исе таралгач, Сирай бабай да кузгала. Үзеннән элегрәк өстәлгә килеп утырган чуен чүлмәктән таш тәлинкәгә аш бүлә дә карчыгына дәшә. Әйдә кил, ашыйк кайнар килеш, бик тәмле күренә. Ашыйтыр, ди Мөслимә әби, хәзер мичне генә томалыйм да. Ләкин Сирай бабай ялгыз ашарга теләми. Карчыгының мич томалаганын да, самавыр куйганын да көтеп тора. Аннан соң да вак тияг эшләренә тотынса гына сабырлыгын җуя. Ни эшләп йөрисең инде тагын, ди ул гайрәтләнгән булып, кулыңнан җитәкләп китергәнне көтәсең мәллә. Ай Алла, ашыйтыр дидем бит. Утыралар. Ит калҗаларын бер-беренә этә-төртә икесе бер савыттан ашыйлар. Өстәл артында сүз сөйләшү юк. Гомер буе тату яшәгән кешеләр алар. Уйнап көлгән чаклары да, туймастай булып сөйләшкән вакытлары да булды. Тик хәзер ярты гасыр бергә гомер итеп, сөйләшәсе сүз дә беткәндер. Гадәтләр өйрәнелгән, теләкләр сүзсез аңлашыла. Чәй эчеп алгач, Мөслимә әби көзге артыннан саргай беткән бер хат алып килә. Абдрахманның соңгы хаты. Посылка тартмасында килгән иде. Кычкырып укыды Мөслимә әби. Сәлам соңында бераз сүзгә күчәм, дип укып китә Сирай бабай. Сезгә посылка җибәрәм. 2 такта чәй, 10 лимон, 1 кило хәлвә, әзрәк йөзем җимеше. Үзем исән саугына. Моннан 2 ай элек иске урыннан күчтем. Иптәшләр шунда калдылар. Монда яңа дуслар табылды. Акча әйбәт төшә. Бик авыр. Шахтадан җен кебек каралып кайтасың. Бераз акча туплагач, чистарак эшкә күчәрмен дип торам. Хат укылып беткәнне генә көтеп утырган кебек, шаулаша-гөрләшә мәктәп балалары килеп керә. Кызлар киянтә чиләкләргә тотыналар. Берничәсе өсләрен аякларын чишенеп идән юа башлый. Малайлар балта пышкы алып, шунда ук яңадан чыгып китәләр. Утынлыкта пышкы чыжылдый, балта тукылдый. Ярты сәгать үтми салкыннан бит очлары алланган җирән чәчле юантык малай кычак-кычак утын кертә башлый. Сирай бабай аның эшләгәнен күзәтеп тора да туктатып сорый. Син кем малае буласың, улым? Бабай килгән сайын шул сорауны кабатлый. Малайның көләсе килә, ләкин ул иренен тешләп кала. Хөснулланыкы, бабай. Оста Хөснулланыкы мени. Беләм. Бабаң бик шәп кеше иде синең. Ярман сугышында бергә йөрдек. Аклар вакытында да бергә сугыштык. Гаяр кеше иде. Авыр туфрагы җиңел булсын. Балалар утын кисеп, ишек алларын көрәп, бар эшне карап китәләр.
Кичләрен еш кына председатель Сафи кіріп шыға. Ул тезләрен чалыштырып, бүреген алдына куеп утыра да хәл-әхвәл сораша. Йөдәмисезме? Ашарыгызга бармы? Утыныгыз кышка җитешлеме ди? Рәхмәт, Сафиулла, барысы да бар. Бер нәрсәгә дә йөдәтмисең ди картлар. Тартынып тормагыз. Ни кирәк булса да сорагыз ди Сафи. Шушы колхозда эшләп, шушы җирне игеп кайтайдыгыз. Хакыгыз зур. Ә малай турында ләммим. Аңлый кеше. Ярага кагылмый. Габделхай Сабитов. Өч күңел. Төн буе буран кытырды. Җил, кар бөртекләре бәреп, лып-лып тәрәзә какты. Кыекны кубарып, өйгә керергә теләгән сыман, түбә калайларын дөбердәтте. Булдыра алмагач, морҗага килеп елады. Әллә нинди шомлы төн булды бу. Сирай бабай сары тунын бөркәнеп мич башында ята. Аякларының сызлауына чыдый алмыйча пошынгаланып, яткан урынында әйләнгәли. Төн урталары узгач кына йокыга тала. Анда да саташып уяна. Кортка дейм, кортка. Карчык дәшми. Өйдә тынлык. Стена сәгатенең килт-килт йөрүе генә ишетелә. Җил һаман дулый, һаман ыңгыраша. Бер кайчанда таң атмас. Бер кайчанда бу зәһәр җил тынмас кебек тоела. Сирай бабай урыныннан торып утыра. Мичнең җылырак җиренә аркасын тери дә көтә. Син әйтәм, кузгалырга вакыт түгелме? Карчык кузгалмый. Сирай бабайның күңеле нәрсәдер сизенеп, кинәт кенә бик катарынып куйды. Ул мич башыннан төште, кармаланып карчыгы яткан карават янына барды. Сары мәче никтер йокламый, кайгыга баткан кебек башын иеп урындыкта утыра. Мамык юрган астында аңа җылы беткән. Мөслимә әбинең сулышы өзелгән. Сирай бабай калтыраган кулларын Мөслимә әбинең маңгаена куйды. Һәм аның тәненә үз җылысын бирергә теләгән кебек озак басып торды. Тәрәзәгә таң шәүләсе төште. Көннән куркып, җил кырга качты. Сирай бабай тунын иңенә салып баскычка чыкты. Буран бөтенләй тынып калган. Дөнья кеше кайгысына күз йомып, йокымсырап ята. Салмак кына ябалак кар төшкәли. Яңа кар өстеннән беренче изне салып, урамнан җигүле ат килә. Шәрәфи малай икән. Абдрахманның яшьтәше. Капканы киң итеп ачты да, атын баскыч төбенә китереп туктатты. Тыр. Сирай бабай, сезгә пенсия китердем. 18 пот бодай, 4 кило май. Яңа икмәккә чаклы бодай кабартмасы ашарга була. Рәхмәт, улым. Син инде ни? Карчык өлешен кире илтеп тапшыр. Вафат булды ул. Шул вакыт аның күзеннән яшь бөртеге сыгылып чыкты да, бите буенча тәгәрәп, шал сакалына кунды. Егет нәрсә әйтергә белмичә, башын иеп, озак кына сүзсез торды. Оннан соң ашыга-ашыга капчыкларын чыланга ташыды да, атын барып, колхоз идарәсенә чапты. Председатель Сафи килеп җитте. Авылдашлар, күрше-күлән җыелды. Мөслимә әбине җирләделәр. Кичкә таба балта осталары кабер өстенә гәрәбәдәй сары нарат такталардан чардуган корып кайттылар. Төнен тагын кар яуды. Актарылып яткан кара кәсләрне ак юрган белән япты.
Иртәгесен Сирай бабай таңнан торып колхоз идарәсенә барды. Сафиулла, энем, ни, көз җитәрлек берәр эш булмасмы дип килгән идем. Ой, Сиражетдин бабай, нигә сиңа эш, диде председатель гаҗәпсенеп. Колхозның байлыгы сине туйдырырга гына җитәрлек. Эшлисен эшләгәнсең, хәзер рәхәтләнеп ял ит. Шулайын шулай да, ялгыз башны куяр җир юк. Бушка ашарга да өйрәнелмәгән. Бер дә борчылма, бушка түгел, шушы җиргә кергән хезмәтең өчен ризыгың хәләл. Бабай тынычлангандай булып кайтып китте. Ләкин икенче көнне тагын килде. Миңа ярашлы бер эштә юкмыни соң, Сафиулла, диде ул кыяр кыймас кына. Бер ялгызым өйдә тик ятам, әллә ничек бит. Бракка чыккан карт алаша кебек. Сафи түзмәде, көлеп җибәрде. Тыңгысыз кеше син, Сиражетдин абзый. Ярар алайса, карап карарбыз. Хәзергә кайтып тор, хәл иткәч үзем кирип чыгармын. Кайчанрак керерсең икән соң? Бүген кич булмаса, иртәгә иртән сугылмый калмам. Шулай итә күр инде. Габделхай Сабитов. Өч күңел. Идарәдә озак уйлашканнан соң, картны алма бакчасына каравылчы итеп билгеләргә булдылар. Әйдә, күңеле тынычлансын, диде председатель. Кышын анда барып йөрисе юк, җәйгә икенче кеше куябыз. Ләкин Сирай бабай алма бакчасына тиз арада сукмак салды. Аның эзеннән кәҗәләр дә баргылады. Бабайга эш табылды. Кояшка да эш күбәйде. Ул кар өстенә шелтәрләр ясады. Түбә кыякларына көмеш сөңгеләр элде, ишек алдына чыккан сыерларның сыртларын җылытты. Аннары гөрләүкләр агызды, елгаларны боздан арчыды. Кыш буе иңрәп йоклаган каеннарны уятты. Ботакларына бөртек-бөртек бөреләр сипте. Җирләр чыкты. Тау итәкләрендә хәтфә үлән борын төртте. Шундый матур язгы көннәрнең берсендә авылга Әптерәй кайтып төште. Сирай бабайны каравылдан чакыртып алдылар. Ул кайтканда Әптерәй баскычта утыра иде. Әтисенең ябык кулларын үзенең көрәктәй зур учына алды. Исәнме, әти? Исән сау гына тордыңмы? Сирай бабай җавап бирергә теләп авызын ачкан иде, кинәт гылт итеп бүленеп калды. Әниең карчык күрә алмады, мәрхүмә. Бераз тынычлана төшкәч, Сирай бабай бәйрәмнәрдә генә кия торган ак күлмәген киеп алды. Күрше Гатифәне чакыртып, коймак пешертте, мунча яктырды. Мунчадан соң әтисе белән бер сәгать чамасы сөйләшеп утыргач, Әптерәй чыгарга җыена башлады. Син, әти, үзең дә юын, диде ул. Мин авылны күреп, иптәшләр белән күрешеп кайтыйм. Ни, ярый алайса, бар улым, диде аңа Сирай бабай. Әниең мәрхүмә сиңа дип шикләүкләр саклаган иде. Чормага менеп төш. Әптерәй чормага менеп китте. Үзенә хас бер хуш ис аның борынын кытыклап алды. Бер якка пар-пар итеп бәйләгән каен себеркеләр эленгән. Өскәрәк бәйләм-бәйләм абагалар, мәтрүшкәләр, тагын әллә нинди үләннәр кыстырылган. Алар арасында кып-кызыл миләш тәлгәшләре күренә. Бер тартмада балан, җилпучта кипкән шомырт, җир җиләге. Баш очында карындыкка төрелгән каклаган кас эленеп тора. Арырак эреле ваклы янчыкларда
шикләвек. Елныкы елга айрым сакланган. Әптерәй, ниндидер күңелле көй сызгыра-сызгыра кесәләренә шикләвек тутырды да төшәргә китте. Каклаган каз, «Мә, мине дә ал» дигән кебек, дыңк итеп башына бәрелеп калды. Җиңел хром итек ялтыратып майланды, кунышы гармун күреге кебек җыерылды. Бастон шалбар, балагы күпреп өскәрәк чыкты. Кыска җиңле сары ефәк күлмәгенең изүе ачык. Диңгезчеләрнеке кебек буй-буй тельняшка яхшы күренерлек. Әптерәй әзерләнеп беткәч, Сирай бабай аның янына килде. «Ни, улым, әниеңнең кабере юлдан ерак түгел», – диде ул, йомшак кына итеп. «Шунда, карт нарат төбендә, ташына яңаша язылган». Әптерәй чыгып китте. Ул урам чатында тукталып, бераз вакыт зират ягына карап торды да, борылып шикләвек яра-яра кибеткә таба юнәлде. Авыл кешеләре ачык күңелле. Озак читтә йөргән кешегә генә түгел, көндә күрешә торган авылдашларына да әллә каян көлеп, кул сузып киләләр. Ләкин Әптерәй якты йөз күрмәде. Очраган кешеләр сәлам бирәләр дә, башларын читкә борып, тиз-тиз атлап китеп баралар. Урамда кешесе дә аз күренә. Бар халык эштә. Анда-монда сугылып озак йөрде Әптерәй. Ям таба алмады. Бала вакытта бергә уйнап үскән иптәше Заһри идә икән. Кырда кулын яралап, эшкә чыга алмаган. Әптерәй ярты кыстырып аның янына керде. Ләкин Заһри эчмәде. «Рәхмәт, малай, үзең генә сал инде», – диде ул. «Мин былай бәйрәм вакытларында салгалыйм да, тик томалга әллә ничек. Кыстама инде син мине». Габделхай Савитов. Өч күңел. Янгын сарайында сөйләшеп утырырлык бер кеше табылды. «О, Габдрахман энем, сине дә күрер көннәр бар икән», – диде Хәтәр Хәйрулла, кесәдән чыгып торган шешә башын күргәч. «Әйдә, түрдән уз, рәхәтләнеп сөйләшеп утырыйк әле. Син дөнья күргән кеше, мин дә күрмәгән түгел», – дигәндәй, өстәл тартмасыннан китек стакан чыкты. Закускага суганы, кыяры табылды. Мөлдерәтеп кенә салып куйдылар. Әңгәмә куерып китте. Бер-берсен бүлә-бүлә баштан узганнарын сөйләп киттеләр. Шешәнең бушаганы сизелми дә калды. Икенчесен алып чыктылар. Анысын башлап, 100 грамм салгач, Хәйрулла Әптерәйне кочаклап угалды. «Алтын егет икәнсең, дустым, кайчаннан белми йөргәнмен. Кайталар, әмма синең кебеге булмый. Без дә яшибез инде дөньяда». Тагын бераз төшереп алгач, Хәйрулла икенче төрлерәк сөйли башлады. «Син малакасус, эт сугарып йөргәч тә, әллә монда дөньяның чите кителер дип уйладыңмы? Кем дип белдең син безне? Әтиеңне ташладың. Юк, без ташламабыз. Ташламабыз, булгач ташламабыз. Нәрсә борыныңны җыерган буласың, а?» Хәйрулла Әптерәйне якасыннан каптырып угалды. «Аракы эчереп, Хәйрулла абзаңны йомшартмакчы буласыңмы? Шаярма. Хәтәр Хәйрулла диләр аны. Йылтыр ыштаныңны төшереп, ат кыргычы белән тиярмен селәгәй. Яхшыдан яман туган нәрсә. Саптыр моннан. Әнә Идел ар ягында акча яуган», – ди. Әптерәй көч-хәл белән генә чыгып ычкынды. Ярый әле үзе чамалабрак эчкән иде. Янгын сарайыннан тәмам кәйфе кырылып кайтты. Кайту белән лапас сәндерәсенә урын җәйп ятты.
Ул уянганда көтү кайткан иде инде. Юыны башаганчы караңгы да төште. Бераздан кунак егет клубка чыкты. Ай яктысында клуб ягыннан килүче ике шәүлә күренде. Шау чәчәккә күмелгән шымырт агачы төбенә җиткәч, егет туктап кызга дәште. Илгизә, тукта инде беразга. Керәм Әптерәй, таңнан торасы бар. Иртә бит әле, әнә кичке шәфәк тә сүрелмәгән. Иртә чаклары булгандыр. Әмма хәзер соң инде. Шулай инде ул кызлар хәтере. Бик җиңел оныткансың. Һей, җиңел дисең, кеше күңеле көзге түгел. Илгизә, мин тиздән китәм. Озатырга төшәрсең бит. Элек озатканыма үкенмим, ләкин хәзер. Ярый, Әптерәй, ачуланма, хуш. Җил капка шыгырдап ачылды да, шап итеп ябылды. Егет башын иеп озак кына торганнан соң, борылып түбән очка таба китте. Ай да аны озата бармады. Болытлар артына кереп калды. Габделхәй Сабитов. Өч күңел. Әллә Әптерәй авылдан бизгән, әллә авыл аннан бизгән. Ни булса да булгандыр, егет бер атнадан китәргә җыена башлады. Әтине дә үзем белән алып китәм дип сөйләнде ул кешеләргә. Күршеләр аның бу ниятен хупладылар. Сирай бабай уңай да, каршы да сүз әйтмәде. Киштән әйберләрен җыеп тинәделәр. Иртән Заһри пристаньга илтергә ат җигеп килде. Әптерәй әйберләрне чыгарып тияде. Ишекне бикләп, аркылы такта сукты. Күрше күлән озакта чыкты. Сыры мәче боегып кына бер читтәрәк утыра иде. Син, Гатифә, мәчене үзегезгә елыштыр инде, диде Сирай бабай. Акыллы ул, әйбер карага тими. Килгән кешеләрнең барысы белән дә кул биреп саубуллашкач, арбага йомшак пишән өстенә менеп утырды. Урамда очраган һәр кеше хәерле юл теләп кул болгап калды. Зиратны узганда бабай атны туктатып, карчыгының кабер янында озак кына дуга кылды. Тагын кузгалдылар. Тарантаска утырып басудан кайтучы Сафый очрады. Атлар юл сабышып, арба белән тарантас тигезләшкәч, Сафый дилбегәсен тартты. Тыр! Китүмени, Сиражетдин абзый? Китәм инде, Сафиулла. Хуш, сау бул. Ярый инде, безне онытып бетермә. Алдагы җәйгә кунакка кайт. Белмим шул, Сафиулла. Яңадан күреп булырмы? Сафи киткәч, Сирай бабай артка борылып утырды. Җил тегермәне, сау бул кырдаш дигән кебек, канатларын булгый. Кала туган җир. 80 ел гомер иткән авылы кала. Овнап үскән су буйлары, урак урган кырлары, пешән чапкан болыннары кала. Егет чакларда сажин салгандай кылычлап йөзгән якты күл дулкыннары кала. Карчыгының туфрагы кала. Шау чәчәккә күмелгән алма бакчалары хуҗасыз кала. Хушыгыз, кабат күрә алмасам, бәхил булыгыз. Менә соңгы йортлар, соңгы иянке башлары күренмәс булды. Төбәк үреннән тагын бер генә кат күренәләр дә. Моңа кадәр тын гына утырган Сирай бабай, тау башына күтәрелгәч, тынгысызлана башлады. Иң элек алга борылып утырды. Авыл ягына карамаска тырышып барды. Тирләп киткән маңгаен сөртеп алды. Аягындагы галошын салып какты. Аннан соң тагын еш-еш борылып, артка карый башлады. Һәм кинәт Заһриның кулыннан кысып тотты. Заһретдин, туктат атыңны. Ат туктауга, яшьләр кебек җәһәт кенә арбадан төште. Улым, мин
калырмын ахыры. Нәрсә син, әти? Акылыңнан яздыңмы әллә? Ярар, улым, бар. Вакытыңны уздырма. Рәхәт яшә. Бәхет юлдашың булсын. Миннән Фатиха. Һәм борылып китеп тә барды. Әптерәй йөгереп барып кулыннан тотты. Үгетләп тә, әрләп тә карады. Ләкин барысы да бушка гына. Булдыра алмагач, кул селтәп, арба янына килде. Тфу, ни эшлисең бу картлар белән? Әйдә инде, Заһри дус, мине илтеп куй да, әтинең әйберләрен кире алып китәрсең. Әсирай бабай шактый гына юл алган. Ул ашыга-ашыга авылына кайта. Гәүдә алга омтылган. Аяклар гәүдәне куып җитәргә тырышкан кебек юргалап атлыйлар. Әйтерсең, ниндидер күзгә күренми торган көчле кул аны ак сакалыннан тотып алга сөйрәп бара. Алга ашыктыра. Рамил Вәзиев укыды.